яклаучы, саклаучы булып, авылыбызның 2 кешесе бергә берләшеп, менә шушына койдылар иң беренче. Әлеге часовняның төзелүе авылыбызда барыбыз өчен дә бик зур вакыйга. Менә авылдашыбыз Аксаков Александр Петрович кеше белән төзелеп килә торган часовня. Аңа нигез салынды 2021 елда. Моңа инде барыбыз да бик шат. Инде барыбыздан бер теләк, исән-сау, шушы зур эшләрне җиңеп чыгарга аңа Худай булышсын иде дигән теләк белән яшибез һәрберебез. Her gün ceyev düştüm, ceyev mindim. Ağıl bulay tügülüye bütün dünya neşe hocalık her gün. Hazır geçe tügül. Mene şulay ütken indi onlar. Зәңгәр китапты 38 yıl bir ömür itəbiz. Ул эшләренә килгәндә инде ул эшләрне эшләргә яратабыз. Бөтенебез дә ишләр озын бит кышкы көннәрдә. Кемнәр генә гашык булмас күмер. Üç valla kaldık böyle diyeyim. İlk birinci kızılga bizim abaylar gitti. Büyük malay. Metem şiir yazam hele. Oturdum da yaz turunda şiir yazıp attım. Men şunday ki, mene şundan soň şair edip uşama taktılar indi. Şiirlerine göre yaza başladım. Birinci şiir bu vakıtta rayonda komünistik hizmet için degen gazete çıkardı ya. Şunda basılıp çıktı. Ondan soň çıktı indi bir tane yaşlı işe o vakıtta var bir. Укыткан укучыларның балаларын укытабыз. Яшьләр бик калмый, алучылар әсен мероприятиягә бу яшереп тормый барлык коллектив белән эшлибез. Концерт куябыз икән бергә, монтаж куябыз икән бергә, чөнки ул 6 балага бик кыенга килә. Менә шулай эшләргә тырышабыз инде. Булмасын, гаеп итеш булмасын. Барыбыз бүгенге көндә 11 савын сыерыбыз бар, бер танабыз, 7-8 үгезебез бар. Сезнең өчен генә яшим, сезнең өчен генә. Чын керәшен кызлары. Чын керәшен кызы нинди була? Алар эшкинсез, үзләре гади, үзләре шундый ярдәмче. Әгез туганнар, Җырларыбызда без инде менә элеккеге җырларны яшь буынга җиткерү максаты белән җырлыйбыз, өйрәнәбез. Чыгышларыбызның бик күп икәнен инде безнең кызларыбыз әйтеп киттеләр. Гөлмәне безнең әти бик күп хыялланды. 14 елның сентябрында беренче урманга барып агачларны алып, юлларында ярдырып, шуннан эшләнде. Һәм бәйрәм 15 елның 19 январында башланды. Менә безнең 10 ел бәйрәм ителде инде бу. Шушы ошманы.